Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы язучы, танылган прозаик, Россиянең һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Вакиф Нуруллин. Вакиф абый, исәнмесез? Исәнмесез, саумсыз. Вакиф абый, әңгәмәне сезнең әсәрдән бер үзек белән башлыйм әле. 50 яшь гомер тавының иң биек ноктасы. Шуннан соң адәм баласы таудан түбән төшә башлый. Кайберәүләр ул таудан ипләп, җайлап, ашыкмыйча гына төшә. Кайберәүләр бик тиз юырта. Бу сезнең ике урам повестегезнең башлангыч сүзләре, башлангыч җөмләләре. 50 яшьлеккә язылган. Ни өчен гомернең иң биек ноктасы 50 яшь? Ни өчен ул 60-70 түгел? Чөнки кешенең бит инде телиме, теләмиме 50 яшьтән соң берәү дә уже яңармый. Һәр хәлдә теге үскәнен, ниен акылын, ниен әкренләп җуя бара. Бу табигый әйбер. Мин шуңа күрәндә дә күренә, минем гаиләдән дә ниләр юк иде. Менә без хәзер шулай килеп чыкты, бер гаиләдә без 4 кеше 84-82 шул яшькә җиттек. Мин үземдә шаккаттым, тимидә калдым мен. Ягъни сез таудан ашыгып төшмисез, акрын-акрын төшәсез. Акрын-акрын. Шуның өчен мин пенсиягә җитеп, бу ниләрдән киттем, дөнья мәшәкатьләреннән. Чөнки ана шул 50-гә хәтле нигездә минем әйберләр язылган. Аннары инде китте. Замана үзгәреп китте, язуның кызыгы калмады. Шуңа күрә инде менә мин шулай уйлыйм инде, нишәтим. Сез әйтеп киттегез, менә безнең гаиләдә озын гомерле, анда 4-5 кеше дип. Әгәр дә сезнең биографияга күз салсак, сезнең әтиегез бик яшьли дөнья куйган кеше, 24 яшендә. Менә аларның дип әйтик инде гаиләгезнең менә шул элеккеге тарихы дип әйтик, ул сезнең тормышта ничек чагылды? Мин инде хәзер әтинең яшеннән 3 мәртәбә күбрәк яшәдем. Ләкин әти минем өчен әти булып калды. Чөнки мине шулай өйрәтте. Әни безнең әтигә карата хөрмәт. Әти безнең әнә шул Шистайдан элек нигә Казанга спирт ташылары, шуннан кайтканда кырда мишкәдән су эчкәндә чанага менеп яткан. Аннан безгә якын тинде кайтканда миш башына менеп яткан. Шуннан әти тормады. 1-2 чөй. Менә булла хәтта сезгә 2-3 яшь булгандыр ул вакытта. Штул магана. Әле бу сугыш башланганчы бит инде. Бу 38-нче ел. Менә шулай иттереп атасыз. Ләкин әнә шул кешеләр бик әти минем русчада укый белгән, яза белгән. Аннан соң хисапка бик яхшы булган, телевизорда карап утырабыз, кайбер кешеләр санның теләсә нәрсәсен әйтәләр, әйтеп бирә. Мин шакка тагыйм. Минем әтидә шулай булган. Менә теге колхоз ситаватлары Нурулла менә теге салып тора счеттан. Шуны шуш хәтлисәк, шалт әйтеп бирә торган булган. Вакиф абый, сез бер повестегездә әтигезне менә аны исән кебек тасвирлыйсыз, аның белән сөйләшәсез. Сезнең ул гомер буе бардымы? Гомер буе барды, чөнки ата булып кала, шулай өйрәткән, шулай әни дә безне аңар, шуңа күрә аталы булып яшәдем мин. Шуңа күрә һаман мин ниткән сайын, улаган сайын мин дә, ләкин мин һаман аның малае һәм шулай нитәм дә мин аны. Шуң дугаларны калдырмыйм, әни дә шулай булды, икесе дә шулай. Аннан соң инде нигә катнаша икән, әнине безнең сорап килделәр. Күп сорап килделәр. Әни безнең бабай мулла булган кеше. Ул гарәпчә әйбәт белә инде. Сорап бик теге инсафлы, шул сорап килделәр. Вот берсендә инде ул сугыштан соң 47-нче еллар булырга тиеш. Ни килде Султаннан, хәзер менә мин яши торган Султаннан сорап әнине. Әни риза була язды инде, сизеп торамыймы. Безгә әйтә, чөнки балаларына әйтте, Равил белән миңа, әнекәш белән. Бу ничек икән дип инде. Мин әйттем, әни мен әйтәм, әгәр дә безне алып китәсең икән, нигә аңа барасың икән, без сиңа әни дип әйтмибез. Бик каты әйтелде, конечно. Ягъни сез кабул итә алмадыгыз? Кабул итә алмадым. Рафаил Мустафин, язучы. Бу 1980 елларда язылган мәкалә булса кирәк.
Сезнең турыда бер фикере бар. Вакиф Нуруллин 18 елга 6 повесть язган. Сон ягыннан бик күп түгел, сыйфат ягыннан һәр әсәре әдәбиятта бер вакыйга булып кабул ителде. Әйтегез әле, менә язучы өчен әсәрләрнең күп яисә аз булуы, ул һәркемнең үзенчәме, ул нәрсәгә бәйле? Сезнең очракта ничек булды, Вакиф абый? Biz birge okuduk. Robert Ahmetcanov, Midhat Minshin, Seyit Şakurov, men 5 kişi. Bir sınıfta. Men bir klasta. Bir klasta iyi. Midhat Jürideri dünyada da çok bular deyip. Evet. No, onlar bütün yazışı, onlar bahsleşeler, men onlarını tınlap kına oturuşuyum. Degende armiyaga bargaç, nişiktetdeki makale yazdım men. Nastraja Rodinin degen tege, neydi o, Областной газета, Ленинградский harbiy okrugning. Şunda qarayım, meninden yazından çıkanayım, hayır meni ştabqa çağıralar. Nerse buldu? Nika kut çıkıp, bana sen yazdın mı? Kuş alıp aldım, men yazdım. Angar karikaturda yasaganlar, yarar. Bu indi zampalit bizning. Neydi, yarsa dey, eybet bulgan dey, maqalan dey, eybet bulgan dey. Lakin bütün vaqtda yazgan əbirlərini bizə bizə göstərdi. Bizə yetişliklər gene түгел, yetişliklər də var. Siz ədəbiyyatqa 1960-cı illərdə Şehnilsiz Soldatlar əsəri белән килеп кергән язучыларыбызның берсе, һәм аның дәвамы буларак әгәр син булмасаң повесте дөньяга туа. Алар икесе дә менә шушы сугыш чоры һәм сугыштан соңгы авыл тормышын тасвирлый. Әйтегез әле, менә бу әсәрләр нәкъ менә сезнең шул вакыйгаларның шаһиты булганга күрә язылдымы? Biz barabız da Şehnilsiz Soldatlar. Менә хәзер мин әзрәк үпкәләп тә йөрим. Анда ветераннар дип бик күп сөйлиләр. Ләкин тел турында бик ниткән юк. Бит тел күбрәк тә ниттәле. Тылда яшәүчеләргә алда авырлык күбрәк төште. Күбрәк төште, чөнки аларда икмәкне бүлсәләр бүләләр, бүлмәсәләр юк. Тегеләргә паёкны биреп баралар. Шуңа күрә үзләре теләп көтүчеләр булганда күп булды ул елларда. Вот. Шуңа күрә ул мәсьәләдә балар инде минем баштан үткән дияргә мөмкин. Ул теге инде мине язучы буларак бит инде гомумиләштерәсең, нитәсең анда бөтенесе дә айгына түгел. Ләкин минем бер әйбер дә теге нидән алып язылмады. Шуңа күрә язганда әйтәләр, менә безнең мине язгансың, безнең тормышны. Мин дә шулай безнең язмышны. Аннан соң килде теге әгәр син булмасаң ниткәндә менә бәлешемне ниттем, шуны укып дип еме. Ирлит узыклагач кына укыйм дип, аның белән бузылышып беттек дип. Аннан берсе яза, ничек алай белдең мине, менә аякны мин дә шиткәнем. Менә шулай иттереп халык үзенчә шулай язарга тырышам мин. Уртак язмышлар күп булган. Уртак язмышлар күп, языр өчен белергә кирәк. Менә бу икенче кеше генә әйтүм миңа. Менә бүтән кешеләр дә белмәде. Менә бу Şehnilsiz Soldatlar тегенең әгәр син булмасаң дәвамы бит аның. Анда гелник ул Şehnilsiz Soldatlar чыккач бүтән мәктәп республикадагы ни үткәрде. Балаларга да ярады. Вот. Шулай итеп беренче язган әсәрегез дип әйтик, хикәягез армиядә хезмәт иткән чорда дөньяга чыккан булса кирәк. Ул әле рус телендә. Где-то Фарид дип атала. Ни өчен рус телендә һәм нинди сәбәпләр этәрде менә шушы хикәяне язырга? Ну анда нитә бит? Яшьчәктә русчага бик әйбәт өйрәнәм. Мин бит татар мәктәбендә укып чыккан кешеме, ләкин бер генә ни бар, безнең авыл кичкенә, 37 йорт кына, тагын бер кичкенә авыл бар. Аннан безгә Николай дигән ни бар, урыс тимерче бар, аның малае бар. Менә без Русчаны аралашып, алар татарчаны, без русчаны аралашып биткән. Тегендә, иткәндә дә, киткәндә минем тышта татарин что ли? Что не сказал дип белмичә. Шуңа күрә ул миңа бик проблема булмады. Ана шул мәкалә басылып чыккач, берне җибәргәч, тегедә рухландырып торгач, яз әйбәт эшләр, бездә әйбәт эшләр күп, спорт мастерлары бар, бер 3-4ләп, алар эшли, аннан соң ярышларда җиңәләре, менә шушындыйларны язып, бер 4 әйбер язгач, миңа чакырып ни бирделәр. Удостоверение бирделәр, штатный корреспондент булып йөрдем. Ул да ярады.
Вакыйф абый, шулай да сез үзегезне әдәбиятка соң килдем дип әйтәсез. Ни өчен соң дип әйтәмез? Минем менә Башкалар белән чагыштырганда башкалар белән югыйсә бит әнә 4 яшьтән мин язучы буларга, шигырь яза башладым дип менә аны ни бер ни хис юк. Мен ул Робертларны тыңлап утырадыр идем, яратып утырадыр идем, чөнки алар белеп сөйлиләр, Казанда басылалар. Андый ни юк миңа. Чөнки бит укуда ничек булды. Безнең авыл кичкенә булганлыктан 4 кенә еллык уку. 4 классны бер укытучы алып бара шушы 40 минут. Димәк, мәктәптә минең 4тән бер генә алынган. Ләкин 4 ел алынган ул. Шуңа күрә бу мин өйрәндем нигә әйберне хәтерләп барырга. Әле анда утырадыр, мин 2нче класста укганда да, тегендә 4нче класслар белми. Нуруллин әйтәле дип, мин анда кара такта белән генә белгән инде класс. Кичкенә авыл инде ул. Шулай иттереп, алар белән нитү миңа бик файдалы булды. Оннан соң кагаз юк. Шу хәл фәкыйрик без. Менә мәктәпкә юк чаңына барадыр юк. Татар әдәбиятында халыкчанлык бар, әмма оригиналлек, ягъни кабатланмас фикер җитеп бетми дигән фикер бар. Менә сез моның белән килешәсезме? Оригинал фикер ул нәрсәдә булырга тиеш? Беренчедән, син кеше күңелендәге минем иң нитүем шушы. Менә бу әйбер миңа ушамаса, мин язмыйм. Аннан соң әйтәләр, менә бер әйбер яза башладым, икенче әйбер яза башладым, менә битерәсе бар. Ничек инде бер эш эшләгәндә икегә мин гомеремдә дә андый нитүем. Минем бер юлда язган әйберемнең басылмый калганы юк. Чөнки митеп язарга кирәк. Язасын икән, мин бит гомер буе эшләдем. Аннан кайтып белән укырга кердем университетка. Анда керүнең шактый мәшәкатьләре. Беренчедән соңга калып кайттым. Дивизия штабында минем фамилиямны нитмәгәннәр. Анда шул елны булды, 57нче елны нигә кертү. Укырга кителгәннәрне кайтарга. Мин 5 августта кайтып киттем кич белән. Анда да әнә шул майор барып алып кайтып итеп җибәрде. Монда кайттым, уже имтихан берип яталар. Приемный комиссияне минен кертми. Хәзер шушыннан Ибраһим Нуруллин бары мәрхүм, шуның белән нитеп проректорга кердек. Проректорга кереп утырып нитте, бирсен диде. Ниһаят университетның инде. Шу аны биреп кенә бетергәнем, әйбәт кенә икесен 5кә берсен 4кә бергәнем. Хәзер калган чит тел кергән бит. Мин белмәдем. Бездә укымадык без аны. Чит тел. Ул вакытта чит телен сорамыйлар. Монда кирәк. Бер ничек тә итеп булмыймы? Бер ничек тә итеп булмыйдылар, закон шушлай. Хәзер шунда опять мин Ходай Тәгалә гел миңа ярдәм итеп килә. Мидхәт чыгып килә университеттан. Мидхәт Миншин. Килә. Бәлеп күрешкәндә юк кайткан. Менә хәл мәйтәм, хәл ничә да менә шушындый хәл бит әле. Шулай сөйләшә дә дип сөйләш. Ялт карарга яратадыр. Турып тора диде, китте. Бер сибәр генә ханымны янына шаның белән сөйләште дә мине чакырды. Менә ди, шу укыта инде безне ди. Инглиз теленә. Инглиз теленнән. Хәзер тегенең белән сөйләшкән. Әгәр дә ни булсаң, куып җитәрлек булсаң, шушы ярты елда теге укыганнарны мен әйтәм, куып кына җитеп түгел усытта китәргә дизә, шулай иттереп ахырдан гына кирергә кушты. Ахырга керде, хәзер миндә мине пихан нитәләр. Җитмәсә бер килеп керде карт ни. Укытучы булган инде ул, завка фидер булган икән. Булар инглизчә сөйләшәләр. Опять минем турда булган инде сөйләшү. Хәзер укыны анда бит инде укып күрсәтергә кирәк. Инглизчә текстны. Текстны. Аннан соң произношение. Хәзер укыдым, миңа эләккән бәхеткә каршы композитор Глинка и его опера Иван Сусанин. Берсе дә бит аларны язылган, теге туган җиллары ниләре бар, мин чамалап моның биографиясын монда әйттем. Кысматыр, әйбәт. Хәзер произношение дигәнем җыгылып көләләр име. Ярар, бу
оқымағаның күрініп тұра, менә шушы айтқан, шушылай сөйләшкәнсез. Әгәр дә ишәсе булсагыз, шулай иттереп малай куып чыгардылар эшне. Мин кердем, укып жеткешедән ким укымадым. Студент еллары турында сүз чыккан икән, Вакыйф абый, сезгә ул елларда ялгышмасам, Казакстанда ширам җирләрне күтәрүдә катнашырга туры килгән. Бу бит инде безнең Совет чорында вакытта генераль секретарь Леонид Ильич Брежневның авыл хуҗалыгы тармагында дип әйтик, иң зур проектларының берсе булды. Әйтегез әле, менә сез шәхсән шушы эшләрдә катнашкан, шушы эшләрнең шаһиты булган кеше, моның кадәр меңәрләгән гектар ширам җирләрне күтәрү ул файдага булды микән? Менә сез анализ апаратыгыз маны? Мин файдалысын белмим. Чөнки ул кадәр тирәнгә кереп мин шунысын беләм. Без барган елны будай бик чабынган иде. Һәм анда җирләр кишәрлек. Аласың. Минем әсәрәк шул әнигә ярдәм итәсе килә. Анда нитсәң эшләгән акчаны акча урынына будай җибәрәбез дип әйттеләр. Вәгъдә иттеләр. Мине компаньонер итеп куйдылар. Минем компаньонер булып чыкты алкоголик. Хәзер шушына мәйтәм нишибсең инде. Давай син үзең ал, әйме. Мин помощник булам дип. Без запчасти җитә, анда комбайннар әзгенә ватылганнар, шуннан алып нитәсең. Шунда эшләдем мин һәм балай әзрәк соңлап калдырып кайтардылар әле безне комбайнда. 2 километр барып, 2 километр шуны әйләнеп йөрисең. Миңа 32 сетнер булай тиеши. 32 сетнер җибәрәбез дип калдылар. Акча да җибәрмәделәр. Менә шунга күрә мин әнигә ярдәм итеп дип йөргән кеше бер нәрсәдә нитмичә калдым. Менә Совет елларында да, инде аннан соңгы елларда да авыл хуҗалыгы тармагында фән техниканың казанышы ул инде күпмедер дәрәҗәдә үзенең кимчелекләрен дә зыянын да салмады түгел кебек. Ничектер авыл кешесе менә җирдән ераклаша башлады, авыл мөхитеннән дип әйтик инде. Бүгенге көндә без инде әйтәбез, менә авыл җирлегендәге яшәү шартлары көн күрешәндән шәһәрнекендән ким булмаска тиеш түгел дип әйтәбез. Ансы шулайдыр кирәк, яхшы шартлар да кирәк. Шул ук вакытта авыл мөхитен менә бүгенге шартларда ничек саклап калырга? Сез менә үзегез һәр җәйне авылга кайтып җәйне үткәрә торган кеше буларак, авыл мөхите бүген сакланамы, бармы ул, нәрсә ул? Авыл мөхите, авыл саклана ул. Менә мин бу мәсьәләдә әйтим әле. Авыл шәһәргә якыннары бер кайчанда бетмәячәк. Менә мин юрия чыгып кычкырам, бу авылда кеше бармы дип җәй көне, эш көннәрендә. Ял көннәрендә 35 машина кайта. Аларның әтиәниләре бар, кайберләре инде үзләре. Менә ул авыл буларак саклана ул. Ләкин укучылар бик юк. Хәзер мин уйлап утырам. Мин йөреп укыдым, башта 6 километрга һәр көнне барып кайтып. Аннан соң Султанга йөрдем, 8 километрга барып кайтып. Ул хәтта интернетта машилаган иде, ләкин кызларга гына. Анда да синең атаң армиядә булмаса, бер нәрсә юк. Әнигә безнең менә бөтен түле килде. Әнине җибәрделәр 2 айга, нигә окоп казырга. Менә бу Апаз районына барып итте. Аннары әни кайткач аннан бары яетеге баласызлык налогы дигән нәрсә. Шуны 2 бала бар бит. Әни надан, бу ниләр белән белми. Якын тегеләргә күбрәк алырга кирәк. Ва шулай иттереп безне интектерделәр. Авылның менә рухи, әхлаки халәте ул нык үзгәрдеме Вакыйф абый сезнең чор белән чагыштырганда? Сез бит инде авылда менә җәй буе торасыз, кеше белән, халык белән аралашасыз барбыр, авылдашлар белән. Нинди аның бүгенге халәте, рухи халәте? Рухи халәтеме? Анда төрлесе бар бит. Менә biz barımızda türlü, kişiler de türlü. Менә бар үзләре теге хөкүмәттән алмыйсы, үзләре дүртәр сыйрасыйлар еме. Итеп үзләре тәэмин итеп торалар. Бары менә минем бер теге исемнәрен атамыйм инде. Бер иптәш
Şuşalar kelgәч, min менә булар эшләгәнне, җәй бу эшләгәнне мин Шабашкыда эшләп аламаны бер айда дип. Шул башта Шабашкыда йөрде, ул һәр Шабашкылар да бетте. Хәзер төзелеп бетерделәр. Менә булай булып калды, понимаешь? Мин әйттем, син, мин әйтәм, хит шуңа 25 мең бирәләр. Аннан соң министр әйтте туганы. Давай, мин сине урыныма куйып торам монда дип, минем ярдәмчем булырсың дип. Юк, мин монда әйтмим. Менә хәзер трактор да алып калмады. Бер нәрсә дә алып калмады. Һәм сатып алып ашарга кирәк. Менә сатып алып ашарга кирәк. Хәзер әйттеләр бер көн Казанда йөри дип, монда эшләп йөри, тегендә дә ни юк. Менә кешеләрдән дә тора ул. Авыл сезнең менә иҗат иткән чорларда, менә бу 60-нчы, 70-нче, әле 80-нче елларны да әйтергә була торгандыр. Татар совет әдәбиятында дип әйтик, төп геройларның берсе колхоз председательләре иде. Менә ни өчен ул шундый популяр булды микән колхоз председателе менә бу чорларда? Бу популяр булган ничек язасың бит? Ансы да бар. Әмма ләкин күп әсәрләрдә бит алар төп геройларны берсенә әверелделәр. Язучылардан. Ни өчен мин үземнән нитәм, сезнең мисалда. Мин шуның шулар аркылы бирәм үземнең ниемне. Менә Саратовта чыгадыр. Просторы дигән, ниндидер просторы теге авыл хуҗалыгы журналы. Мин барысын укып, дөньяда нәрсә булганын белеп, шушыларны үземнең ниләргә бирәдер. Аннары председательләр әйтә, син председатель булып эшләдеңме? Син кайчан ниттең моны дип. Менә шушы аны белергә кирәк әйберләрен кешенең. Үзенчәлеген. Үзенчәлеген бер. Аннан соң менә син әйтеп киттең, кыска дип ниләр. Мин председательләрне алар бит нигездә birinci zat isiminden, onun diniye, deneyimliğe gündəlik formasında verken, şundan minana oşam. Etkile itsen, zorga gite. Emin okuşunu bir güzelliyim. Hazır bir şu halde kup, o televizyon gerek mi, niye, her karşının kolunda şuşunun ulan şeriler. Evet, şunda senin evrinde okurgatı işler. Yani okuruşun. Bir kişide, hiç yok, iki kişide okup çıkargat değil. Ben şol maksat bilen şuna göre onlarını nitip öldüm, ne işlep. Onlar uzaklap otururga vakitte ben bir ömür bu işledim. Zali iş meselesine sonra koşarız. Менә 1980 елда сезнең Аккан су юлын табар повестыгыз Кукмара районының Россия колхозының клубында шушы повестка багышлап конференция үткәргәндә. Менә беренчедән ни өчен шушы район һәм ни өчен шушы хуҗалык һәм минем укуымча менә бу конференциядә укучылардан башлап партия хезмәткәрләре, авыл хуҗалыгы белгечләре, колхозчыларга кадәр сезнең әсәрне укып чыгып, аның буенча фикерләрен алышканнар. Ул булай булды. Минем менә Марсель Зарипов дигән язучы бар иде. Ул корреспонденты Советской России газетасының. Ул минем дус иде. Аның белән ул мине алып барадыр. Бу йөри, менә малай бер әйбәт кеше бар ди. Мин яза алмыйм ди. Әйдә әле алып барыйм шуның белән. Менә бардык без Гафия табыйга. Ул бу нидә тора, Шәмәрдәндә торадыр. Анда Рәдәмиданы колхозы. Шуш бер кич утырдык без аның белән. Мин 2 блокнот яздым. Ул әйттереп бик шады бу миңа нормальный. Шуша чыкты. Менә шуннан итте ул. Ягъни Аккан су юлын табар повестының төп герое менә шушы сез әйткән. Ләкин мин анда инде әнә шул ниләрен көнитиле вакытларын ниләрен бар инде үземнеке. Аның сөйкетсәң ни бар? Анда мин чакына исән калдым. Мин яздым. Ләкин мен әйтәм Гафия табый. Менә син исемең белән яздым. Әгәр дә син риза булсаң, исемең, фамилияң белән куям. Bu alıp kaldı, yarar. Bir atnadan ciberemin dedi. Bir atna öte, 10 gün öte, 15 gün öte, yok. Karşı altıratam. Teginde idarede alırlar turup günü. Bu yok diye eterge koşalar. Ben indi hayret üzmedim, özüm gittim. Özüm gitsem bunun niye keyfi gitken. Şimdi onda deyim yine hatunu kağandı. Hatunu ağırıp jatadır yani. Anda baranın
ялга барган вакытта мына шул манда бит инде жүрүшчүлөр була шулай нетип шушы акчалар янында менә шул кесесин бушатып чыгып менә шушыны деген әйткән дә күтәр алмаган авылсын. Ләкин бу монык белән булган хәл түгел. Миңа бу тән кеше сөйләгән. Мин шушыны керткәнем. Югыйсә бит укырга да кызык кирәк. Шулай торып, теге бастырмыйм ди. Шо бастырмыйм ди. Бирмәде. Әнә үзенең мөстәфинә бикләп куйган. Хәзер малай әйтәм. Син инде мин әйтәм гафия бит табы булай ди тигалай булгач. Син бир минем кул язманы. Миңа менә шул 50-60 тәңкәгә чайындан машинкада бастырылы. Исемне Австралиядә куям. Юк, мин нигә барам, обкомга барам, мен әйтәм, шайтанның үзенә бар, ләкин бер исеме туры килмәсә дә, язучыны син бер кайчандан итә алмыйсың. Гаепли алмыйсың. Гаепли алмыйсың. Яра, шушының белән киттек. Төнгөн бердә бит, бу усабы мине узатып куядыр машинасы белән. Бер нәрсә узатып та куймады, итмәде. Хәзер бардым Шәмәрдән нине. Onda malay kelip çıktılar neler. Yaşlar. Anı bilədireyim min bir 15 ni işsiz jüri turgan bari kişilerine talap. Sonda minə da keleler. Hazır min ki nege etem bilet satıysa mine alıp tırayla özüne. Ol da korka almay. Bir koyada militsiyede yokka çıktı. Hazır min özüm koyanda kirip iki marjanalar nitip çıkıp gittiler indi. Evrelərin akçalarını urlap alıp talap düşünün etkende. Yarar. Hazır bunlar minə da keldiler. Keldiler söyləşəbiz, netəbiz. Min indi biləm isimni eyterge yazışı eken eyterge yaramıyor. Çünkü Fail Şafi'ullinni ana şular ötürüdü. Alar etkeni yaratmıyorlar. Ul çayanda işlidir iyi. Şuna Kur'an'ı nettiler. Ondan sonra min etmezke tırışam. Yok mu ne abi çoğutup tanış kişi gittiğim. Men etem alaysa şulaydır indi kitapta görüngendir kimsin? Men etemine şular. Ne gana Allah'ın etmişsin. Meni in yaratatırgan yazışım bid. Kadir komandı verdi. Bu tüğünde olarının anda var iken teki uz yaşlıkları karanini de alıp geldiler. Orakısın alayttırıp meni saat yarım şunda kütüp durup puyuzga oturtup jiberdiler. Mene eğer nitmesen şunda Sizde isimiz kutkarıp kalgan isim kutkardı bu Allah'a şükür. Bik evet jigit bulup çıktı o. Tağın bir eserigiz Kupır çıkkanda povesti. Pitreç rayonunun Вахитов колхозы премиясына лайык булган. Менә инде бүгенге тамашачы, бүгенге укучы дип әйтик, колхоз премиясын ул ничектер аңлап та битермәскә мөмкин, әйеме? Мөмкин. Менә сезнең чорда, менә шушы Түгел районының, Питрәч районының Вахитов колхозы премиясы ул гадәти күренеш идеме? Ул юк, ул нитте. Монда шул союз белән сөйләшеп торында, алар игълан иттеләр, менә авыл хуҗалыгы турында язган әйбәт әсәргә премия бирәбез дип. Менә шунда миңа беренче бирделәр. Диплом беренче дәрәҗәле дип инде үзләренең дипломнарын ясап, аның анда гына түгел хикмәте, алар миңа почетный колхозник иттереп алдылар. Һәм ел сайын миңа путевка бирәләр. Менә бит. Үз кешеләр итеп, ләкин zamanlar үзгәрде, колхоз бетте, шул аның ни шушы булып чыкты. Аның дәрәҗәсе бар ул. Язучы әдәбият галиме Ибрахим Нуруллин сезнең искәртеп үттегез. Үзегезнең әңгәмәдә шулай бит. Менә аның ялгышмасам, менә бу социалистик Татарстан газетасында 80нче елларда язылган мәкаләсе, шунда мине бер фраза игътибарымны җәлеп итте. Авыл турында отпускник күзе белән карап язуны мактап битереп булмый. Ягъни отпускник күзе дигәндә бу очракта инде авылга кайтып, авылны инде җиңелчә генә белгән, җиңелчә генә күз аллаган кешенең язуы турында сүз бара торгандыр. Менә татар авылында тууы язучының әле ул отпускник күзеннән коткарып кала аламы? Менә Нижнекамскида атомный станция төзергә җыйганнар иде. Безнең исемен атамын бер язучыбыз Кулавай казанларында пост оештыра, номер сайын тегене мактап. Бит халык бөтенесе каршы чыкты.
Шуңа күрә без кайчактан шулай ниләрдә ясыйбыз. Кайтып, итеп, килеп, аны белергә кирәк. Тегесендә, бусында, ике ягында белергә кирәк. Мин инде шунда яшәгәч, мине бит, допустим, Султанда мин язучы иткән дип санаган кеше дә юк. Мине хәтта китапханәгә дә чакырганнар юк. Әле мин шикләнәм, китапханәче үзе укыдым икән дип әйтәм. Вот. Менә бит. Хәзер бит китапханәгә кеше йөрми. Китапханәгә кеше йөрми. Кеше нигә язучының китабы кибеттә булырга тиеш. Менә минем шушы юбилейга 3 том сораган идем. Соңгы ни булыр дип. Шуны һаман сузып йөртәләр. Чөнки анда нәрсә? Ул хәзер минем бер китапта сатуда юк. Монда мин аның китап нәшриятыннан чыгартмакчы булам. Аннан чыкса ул тиражы да зур була. Ягъни тарату максатчан барып җитә. Анда ана шул елны минем әле бер китабым чыкты, һәм бер атна эчендә таралып бетте ул. 200 2000 бит 1000 генә чыгаралар хәзер. Менә 5000 чыгарсыннар бүген. Алып бетерерләренә ышанам, чөнки ник аласың дип сорыйлар. Миңа шулай шалтыраталар. Менә берсе үзебезгә, икене тагын ник танышларыбызга, ниләребезгә укырга. Менә шулай итеп, бүләк итеп бирегә дә алалар. В общем, әйберне таныйлар. Халык таный. Шуңа күрә менә минем бер юлда русча басылмый калганы юк. Ләкин аның тоже сыри бар. 1974 елда, ялгышмасам, татар телевидениесе тарихында беренче тапкыр сездән күпер чыкканда әсәре буенча телевизион спектакль куелган. Кызганычка инде аның менә видео кадрлары сакланып калынмаган. Аның сценарий авторы танылган диктор Эльс Гаделов, режиссеры Марсель Сәлимҗанов. Әйтегез әле, менә ни өчен нәкъ менә сезнең әсәрне сойлап алдылар микән менә бу телевизион спектакльгә? Бер дә әйтә алмыйм мен. Аны Марсель шул кадәр яратып куйды. Аның куюы әйбәттә булды әле. Бүтән ниләрне, халык артистларын кем бар бүтән санда катнаштылар. Йолдызлы состав дип әйтегез, диме? Монда санаторий бар бит әле, Васильевда. Хәзер карый башлаганнар, менә беренче көнне. Хәзер татарлар карый, татарча бара, руслар, сугыша башлаганнар булар. Ул хәзер Цепленков дигән директорлары бар. Бу тиз генә икенче көнне икенче телевизор алган. Менә бер каты сезгә, бер каты дип. Шулай итеп, аны бик яратып карадылар. Ләкин Марсель аны син давай, әйдә бер көн утырабыз, 2 сәгать утырабыз. Мин моны куям. Мин әйтәм, Марсель, минем вакыт юк, мин бит эштә дә эшлим. Журналда да эшлим, нидә дә эшлим. Язанда. Мин әйтәм, минем яза торган әйбер бар. Таңналы, әйдә, менә. Үзем бит әйтеп тора. Минем марттан бит тезелешеп йөриләр, мине укып чык дип кенә. Мин синнән үзем юк, малай әйтмә. Мәрхүм үлүенә чайкала, һаман миннән көтеп йөрде ул. Ул урын калдырадыр театрда, любой вакытта килеп керди. Ләкин менә бу минем бердән бер дип бу үкенечле булды. Сүзен тыңлыйсы калган. Мин аны белмәдем, ул пьесаның тоже бик ни икән. Төшемне дә икәнен, тәэсирендә. Сез инде менә эш турында күп сөйләдегез. Эш дигәннән сез озак еллар Казан утлары журналында проза бүлеген җитәкләгән кеше, шулай бит. Бик озак еллар Татарстан китап нәшриятында баш мөхәррир булып эшләгән кеше. Баш мөхәррир инде ул язучыларның санитары дип әйтергә кирәктер. Аларның менә язган әсәрләрен тиешле таләпләргә туры китереп бетереп, инде укучыга җиткерү. Әлбәттә, һәр язучы ул үзенең әсәрен зурлап бәяли торгандыр. Ул инде аның баласы кебек, шулай бит. Уларның бәлки кимчелекләрен дә күреп бетермәскә мөмкин. Менә язучылар белән сез баш мөхәррир арасында менә монда иҗади бәхәсләр еш туа идеме? Менә ул бәхәсләр элек ничек булгандыр миңа хәтле, чөнки миңа хәтле 26 ни эшләп киткән. Кайсы 1 ел, кайсы 2 ел, кайсы иң күбе 3 ел эшләделәр. Мин анда 12 ел эшләдем.
Yazıcı kişiye avında yurunda işlevi tilemez min. Çünkü o bir cevabı. Hem bir yıl da benim dostlar kobuyu, bir nindi düşmanım yok. Bir yıl içinde benim dostlar kırın karı başladı. Nerse buldu? Hazır karayım şundan. Varım gitti başka. Onlarga baş redaktör bulup biri her redaksiyaya huzuristlerine, balalar redaksiyesine, anda oğul hocaligine her yani 370 kitap çıkaradır biz. Her sitay her günü bir kitap diyebilirdik eyme. Hazır bunlar tabu simanda Şevket Galifi bizning zaviyede işinde. Ondan sonra Şamil Rakipov. Bunlar yaşıp bitkenler şeyler tigine anga verilgen planla veresin buna şu şahatla hazırla deyip kırteler tabu simanda yıkmışık diken ol 120'ni kırte. Hazır meni de şolay ettirip şuşlarını çöplep oturam. Hem bütünüsün kırtep bulmayı. Şundan sorayım. Оказывается, тегелер неши. Нигде, мене без киртканик, мене главный үткермейбит, мене күп нәрсә гайрәт булмый. Аннан главный бик әйтте, чакырдым да әйттем, җегетләр менен белән сез шаярма. Бер нигезендә алмыйм. Һәм 5-не әле миңа рәҗәфитеп калдырыгыз, главный редакторга. Шулай итеп, менә аларга китә башлады. Шуннан кутылдым ул бәләдән. Siz işlеген yıllarda kitaplarının tirajı zor күләмле булган дип әйтәсем килә. Менә мин аларның соңгы битләрен алышып карыйм һәр вакытта кызыксынып, тиражы күпме микән дип. Бигрәк тә сезнең менә русчага тәрҗемәләрегез анда 50 меңгә кадәр тираж белән. Юк, 50-дән башлап. 50-дән башлап әле, 50-дән башлап 100 меңгә кадәр. Моның сәбәбе нәрсәдә? Менә бүгенге китапларны карыйм мин 1000, 1000 2000, 3000 тиражлы китаплар, именно тираж чагыштырсаң, җир белән күк аермасы. Монда хәйранның сәбәпләре бар инде. Бердән әйбер кыска булырга, менә шул тигендә эшләү, минеке кешенекеннән начар булырга тиеш түгел. Шуңа күрә иң элек куела торган. Һәм ул зур булмаска тиеш. Шушы ниләрне куеп эшләдем инде мин. Аннан соң русча тәрҗемә. Бу үзе бер проблема. Менә бездә булай. Менә нитмиләр, тәрҗемә итмиләр. Тәрҗемә итсәләр әллә кая китәсе. Шулай дип йөрделәр. Ләкин тәрҗемә итәр өчен әйбер кирәк. Башта Мәскәүгә бит аны җибәрәләр, ни итеп. Минем допустим, мин бер кайчанда үзем йөрмәдем. Минем менә бу, әгәр син булмасаң, Мустай Кәрим укыган, Мустай Кәрим анда Уфадан Галия ханым бар инде, шушы молодежный редакцияның ние захвы. Аны пенсиягә китергә. Аңа әйткәннәр, үзең җаның теләгән бер китапны дип. Менә Мустай әйткән, Галия ханым шушын тәрҗемә итте. Менә шуннан киттәннәрне бүтән ниләр бөтенсе бар. Ягъни сезнең әсәрләрне үзләре табып тәрҗемә итәләр. Только шулай. Һәм мин бер кайчанда аны теләүчеләр булды. Әйеме, тегеннән Мәскәүдән дә тәкъдим итүчеләр. Юк, мин только язучылар. Чөнки менә минем тәрҗемәче Рөстәм Кутай ул үзе сорап нетте. Чөнки Рөстәм анда теге инде Мәскәүгә алып барганда кем тәрҗемә иткән Рөстәм, алар аны карап та тормый, чөнки Рөстәм шул кадәр аккуратный белә, шул кадәр тыя ул, әйме. Шәтки татарлык сиделә, әйме. Бүтән рухын бирә ул, ләкин сине дә бозмый. Әтегеләр аның теге түзен сүзгә күчерә ул русча булгач, менә шуңа күрә әйбәт нигә тәрҗемә итәргә кирәк. Шунсыз булмый. Әйбәт тәрҗемә булса, табалар, үзләре алып ноталар. Хәтта бит әйтәм, Türkmenler basıp çıkardı benim iki povestini. Ondan sonra Ukrayna bir kitapını çıkardı. İki yine povestini jurnallarında çıkardı. Onlar takın çıkargan etkenleri. Lakin zaman özgərib ketdi. Özgərib ketdi. Sizin niməni aytıb getdiniz? Rus yazıcıları nisbət çürüyümə. Məsələn, Sergey Mikhalkov, Yevgeniy Yevtushenko, onlar bitinde edebiyat süyücüler için bu isimler yaxşı tanış. Sizin için onların isimleri gene değil, siz onların şahsen özleri bilen de zamanında tanış bulgan kişi. Ne bu yazıcılar Rus tilli yazıcılar, siz Tatar yazıcısı. Mene
татар язучысының айырмалы яклары рус язучысыннан бар идеме ул? Сез нәрсә белән аерыла идегез? Дөньяга карашмы, фәлсәфәме, нәрсәдә ул? Караш булырга тиеш общечеловецкий. Мәсьәлә күтәрелергә тиеш. Ансы русныкы да, татарныкы да. Шул булмаса, менә мин язганда язам. Бу әйберне 100 елдан соң да мин уйлаганча итеп укысыннар дип. Беләсезме? Менә хикмәт нәрсәдә. Шулай булмаса бит бер кат укый башлыйсың, тугып булмый. Шуңа күрә, яннан минем менә берсен Эрнст Сафонов, минем советская Россия газетасының баш редакторы. Ул үзе сорап, аңа рецензия биргәннәр, бу бик әйбәт рецензия язган. Тегеләр алайса үзем тәрҗемә итеп, тегеләр хәлләрен тәрҗемә итеп бирде. Менә шулай. Иләр белән. Теге җылап йөрергә кирәкме безне, яратмыйлар дип. Аннан соң мин бик итәм. Менә без кимсетеп, шул татарларны бик кимсетәләр. Татарны кимсетмиләр. Татар үзен үзе кимсетә. Беләсеңме? Чөнки син рус белән сөйләшсәң, аяк терәп, аның дәрәҗәсендә сөйләшә алсаң, алар нитәләр. Анда мисалларын әлләни китермим. Ягъни безнең аяк терәп сөйләшерлек кешеләребез юкмы әллә нәрсә? Белмим менә. Алар бит бу тирәдә. Хәзер әнә съездда карар кабул иттеләр. Чит телләргә чыгарга. Какой анда чит телгә чыгару? Алар Төркиядән бастылар. Теге то председательнекен, то заместительнекен баралар шунда да. Безнекен тегеләр баса, тегеләр некен без басып менә шул гына бит. Ул бында бит теге погода ясый торган ниләр түгеләләр. Урлап нитеп чыгарга безнең чыннан да нибез юк. Әсәрләребез юкмы, мөмкинлегебез юкмы, Вакыйф абый? Әсәрләребез юк. Менә мин бик яхшы беләм. Анда эшләгәндә, кайчан килер икән бу ирек иеме. Цензура ни бирми. Күпме бер өстәлдә ята. Менә хәзер инде тикшереп торулар хәзер юк. Илек бары авылит дигән, анда шул әйберне алар һәр кайсын карап баралар иеме. Хәзер ул юк. Мин сорыйм тегеләрдән. Каясың сезнең нигез? Ләкин берәү дә бирә булмады. Без һаман булмаганны әйтәбез без. Аннан соң менә бу ниләргә килгәндә дә бер заман китте бит әнә без әле ирек итә башладык бит инде революция вакытында. Төркләр булырында әйтәсем килә минем. Төркләшә башладылар. Бында барып кайталар да, тегендә акча бирәләр дә үзләренә. Булар монда төрекне кайтып төрек лицейлар ачтылар. Төрекнең кайчанда безгә үрнәклек ни булганы бар. Төрекне бит аны Валиди, аннан соң Заки Валиди, Гаяз Исхакый, шулар бит төреккә язып биргәннәр китапларында һәм дәреслекләрендә. Татар өйрәткән бит аны. Аннан нәрсә өйрәнергә мөмкин? Аларның бит дөньяда бердән-бер назим хикмәтләре бар иде. Һәм анысы әйбәт шагыйрь. Шуңа күрә төреккә бер дә нитергә ярамый. Менә хәер тагын йөри бу арада. Сугыш барды бит инде. Шунда бит ниләрдә шунда Азәрбайҗанга нитеп биреп нитеп яткан. Безгә каршы эшли бит. Кайда шунда эшли. Бер кайчан да теге нитми. Менә без аларга хәер итеп ятабыз бит инде анда. Нәрсә белә бетәр белмим. Милләт бетмәсме дигән сорауга сез Вакыйф абый катгый рәвештә юк дип җавап бирәсез. Димәк, Гаяз Исхакыйның 2 елдан соң инқиразы ул тормышка ашмаячак. Безнең беләсеңме, менә безнең халык шул кадәр тырышкан ул. Хәзер дөньяда яна безнең илләрнең иннекеләр, шимбәләр иң күп таралган. Яһүдләр име. Иниләр, әрмәннәр, өченче халык без. Кая барсак та бу ни бирделәр бит әле җыр, яңа җыр дип бирделәр. Каян гына нитмәгәннәр. Татарча җырлыйлар бит, татарча сөйләшәләр бит. Без монда, Казанга минем ышанычым юк, чөнки мин бик яхшы беләм. Монда нигә Казан утларына язылалар 2400, Башкортстан язылалар 24000.
Беләсезме? Алар агыйделне алган кешеләргә генә бирәләр яны. Заманнар шундый. Шуңа күрә ул мәсьәләдә битми. Кая барсаң да безнең татар килеп чыга. Кая барсаң да безнең татар. Менә теге 90-нчы елда ни булды бит, акчалышу. Шунда калдым мин. Дубултыда ял йортында. Кайтасы дигән көнне акча бетте, йөрми башлады. Хәзер шушыннан сөйләшеп нитеп бирәм нишәргә дип. Соң ни карамыйсың син анда? Безнең бит главбухыбыз татарка. Дубултыга бар анда теге ресторанда эшләде Роза ханым. Чистайныкы, ул татар язучылары келсә, рәхәтләнеп өенә алып кайтып, сөйләшеп нитеп утыралар. Аннан бер утырабыз шунда, яр буенда, белән хатын белән. Берәү килде дә, сезнең җанга утырырга мөмкинме дип татарча сөйләшеп киттек. Шунда авиация институтын ниткән булганнар, күчергән булганнар теге, эвакуацияләгән булган. Бездә менә шушы институтта 17 татар укытучысы ди. Менә нитми ул. Кая барсаң да эшләп тора. Ул яктан мин бер дә шикләнмим, ләкин Казанга түгел. Вакыф абый, инде язучы булгачыннан мин сорамыйм, булдыра алмыйм. Сез инде әйттегез, менә 50 яшьтән соң инде ниндидер иҗади потенциал, иҗади рух ул кимүгә таба бара дип. Бүген сезнең менә ниндидер әле дөньяга чыкмаган, тамашачыларга, укучыларга чыкмаган кул язмаларыгыз алар бармы, юкмы? Ниндидер безнең укучыларыбыз сезнең тагын иҗатыгыз белән әле яңадан таныша алачаклармы, юкмы? Шикләнәм. Яшь бар бит. Аннан соң бит мин стимул булганда гына язам. Акча түләп бастыручылар бик күбәйде бит хәзер. Шуңа күрәләрне алмыйлар. Чөнки әйбәт чыгарга тиеш, әйбәт. Үзләре байлар, акчалары бар, тоталар да чыгаралар, братна да чыгаралар. Ләкин мин бит инде бу бит инде үзең йортта салып бир. Аннары аңа кергән өчен үзеңдә түлә. Мин аны булдыра алмыйм, чөнки минем хезмәткә түләнергә тиеш. Ул мәсьәләләр бик кыйнашты безнең заманда. Шуңа күрә бер яннан яшьнең һәр нәрсәнең үз вакыты була дип уйлыйм мин. Һәр нәрсәнең үз вакыты була. Ярый, бик зур рәхмәт сезгә, Вакыф абый. Инде менә шушы матур картлыгыгызда исән-сау гомер итәргә язсын сезгә. Безнең укучыларыбыз сезнең әсәрләрегезне беләләр, яраталар. Алар инде кабат бастырылып, менә безнең китапханәләрдә һәм безнең шәхси китапханәләребездә үзләренең лаеклы урыннарында торулар дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезгә, исән-сау булыгыз. Рәхмәт.